Ирек әфәнде, менә инде сезнең ансамбльне Түбән Кама төбәгендә яхшы беләләр. Менә шушы үзегезнең гаилә сәнгате хакында сөйләп китсәгез иде. Безнең гаилә ансамбле 83 елда барлыкка килде. Әтимнәр, әнимнәр без әзрәк үскәч, әтим әним башта дуэт белән җырлаганнар, инде аннарсын инде без үчә төшкәч, безне дә сәхнәгә алып чыга башладылар. Мин Курай белән, инде сеңелкәш 6 яшеннән скрипка белән уйный башлаган, һәм инде без менә шулай гаилә ансамбле булып киттек. Сандугачлар оясы дип атадык без аны. Һәм инде безнең беренче зур чыгыш булды Җидегән чишмә дигән шундый бердәмлек бар. Һәм инде шунда беренче гаилә ансамбле белән бөтен туганнар белән бергә без зур гына концерт ясаган идек. Һәм шуннан соң Сандугачлар оясы булып китте безнең гаилә. Шулай итеп без фестивальләрдә катнашып, гаилә ансамбльләре бөтен Россия күләмендә булган фестивальләрдә катнашып, һәм инде бөтен дөнья күләмендә үткәрелгән Петербургта 99 елда шулай гаиләләр күрдек. Шулай итеп менә җылдан җыл без гаиләбез белән төрле чыгышлар ясап, һәм инде федераль сабантуйларында очрашып татарлар белән шунда үзебезнең сәнгатьне, татар сәнгатен, һәм инде гаиләдә булган менә шу бөтен гаилә ансамбле белән чыгып, бөтен татарның матурлыгы, татар җырының, халык җырының матурлыгын күрсәтеп, менә шулай гаилә белән дә чыгыш ясап күрсәтергә була дигән иттеребрәк бу дөньяда яшибез дип әйтәм инде. Ирек әфәнде, менә бит инде шушы сәнгатьне, ансамбльне инде сезнең иҗади һөнәрегез, сезнең тамакны туйдыра торган һөнәр дип әйтергә буламы? Менә гаиләгезне туйдыра. Ул күбрәк туйдыра торган әйбер түгел, тамакны туйдыра торган әйбер түгел, ул күңелне һәм эчтәге рухны көчәйтә торган әйбер. Безнең ул туйдыра торган әйбер түгел. Менә шуннан чыгып, инде ул теге күпме чыгыш ясасаң да барбер бар өчен, кайтыр өчен, костюмнарны күрсәтер өчен, тегер өчен табыш китерергә кирәк. Шулай итеп без күптән хыялланып җиргән әйберем минем татар курчагы дигән әйбер. Сеңелкәш белән уйлашып, менә шу татар курчагы күбрәк файда китерсен, күбрәк кешене таныштырсын безнең сәнгать белән дигән, татар сәнгате белән, татар халкының сәнгате белән дигән не күз алдында тотып, без инде сеңелкәш белән менә шу курчакка килеп җиттек. Һәм инде сатуда курчаклар бик күп. Фарфор курчак бу, шулай ук коллекционный курчак дип әйтергә була. Менә Ирек әфәнде, мин шушы курчак хакында ишеткәнем бар инде. Сез шушы татар кызы курчагын җырларга өйрәткәнсез икән. Ул яңа әйбер түгел. Ансы да бар. Бәләкәй чактан ук балалар үсәләр, көн батыш як курчаклары белән уйнап, алар тоже нәрсәләр әйтәләр, нәрсәләр кычкыралар, нәрсәләр уйныйлар, җылыйлар, бийләр. Әмма ләкин татарча мәгълүмат алып бара торган курчак безнең алай ишеткәнем юк иде. Но хәзер әз генә барлыкка килделәр. Без инде үзебезгә күрә сеңелкәш белән моны универсиадага килгән кунаклар өчен әзерләгән идек. Әмма ләкин бөтенесенә дә ошый, бөтенесенә дә мәгълүмат алып бару да шуй, чөнки ул өч телдә мәгълүмат алып бара, татарча, русча һәм инглизчә җырлый, туган тел җырын. Һәм әмма ләкин менә ничектер теге хәлдән килгәнчә үзебез ясап чыгардык. Беренче проектка хайран гына акча да түктек. Һәм инде менә шул проектны алга алып бару өчен үзебезгә безнең белән эшләүче коммерция яктан да бик булышучы кеше кирәк. Менә шушы курчакка чит илдән килгән эшмәкәрләр дип әйтик инде. Гомумән халык игътибар иттеме әле чит илдән килүче кунаклар? Алар белән без очрашканыбыз юк. Без әле безнең ничек иттерәсе килә. Татарстанда татарга хас әйбер бит инде бу. Шуңа күрә бигрәк тә әйбәт булыр именно үзебезнең татарның Татарстанда туган бигрәк тә Казаннан чыкса бу әйбер. Казаннан таралып китсә дип әйтим мисың. Бик әйбәт булыр. Инде бүтән үзебезнекеләр әгәр дә дип әйтим
чыгарырлык хәлдә түгел икән, ник бүтән кеше чыгармасын. Менә курчакка исем куштыгызмы инде? Әйдә, без шушы курчакны тыңлап Бу инде алабыз. белмим инде, исем кушмадык әле. Ләкин моның бите йөзе дип әйтимме инде. Бу инде безнең реаль татар кызы, бу безнең минем кызның бите. Шуңардан алып, менә шулай ясап бирделәр. Чөнки бик кыен ясау кеше битен. Без инде татарчалатып булсын дип, һаман татарчалатып булсын дип менә шушы йөзне ясадык. Фотографиялар алып, төрле ракурсларда төшереп, алып барып, аларга фабрикада теге неләрен ясап, шушы биткә килешлек иттереп ясап, безгә махсус ясадылар. Безнең курчак өчен. Шуңа менә хәзер яздырдык. Сыйфатлы тавыш инде. Ансы да теге үзебез музыкант булгач, бик сыйфатлы тавышы булырга тиеш дип ниттек. Максат куйдык аларга. Алар безгә сыйфат тавышын да ясадылар, сыйфатлы иттереп материалын да ясадылар, фарфор материалдан ясадылар һәм инде бүтән яктан. Инде бу бизәлешләрне күбрәк инде монда килгәч үзебез жалтыратып, нитеп үзенә күрә матурлап куйдык инде. Инде сеңелкәш матур иттереп татарча моң белән җырлап бирде. 3 телдә. Әйдәгез, тыңларга мөмкинме? Беренчесе инде Рәсәйдә булгач, Рәсәй телендә дип аңладык. Кунаклар күбрәк Рәсәйдән бит. English.